Мусага. Гомерләрен бердә кызганмыйча, сугыш кырларына киттеләр. Әсирлеккә төшкән Мусаларны төрмәләргә илтеп яптылар. Шәнешкеле тимер чыбык белән уратылган немец төрмәсе. Күпме михнәт, күпме азап чигү, халык өчен булды һәммәсе. Сагынгансың, юксынгансың, кызыңны, хатыныңны. Ходай башка күрсәтмәсен син үзең күргәннәрне. Төрмәдә дә безнең өчен күп шигырьләр язгансың. Иҗатыңның гомерлеген әллә шундук сизгәнсең. Илне шулай сөючеләр, чын батырлар булалар. Син күрсәткән батырлыклар тарихларда калалар. Сизсәң дә син үлем киләсен, баш имәдең дошман алдында. Җырың булды тормыш юлыңда, бурычлы без синең каршыңда. Муса абый, сез белегез шуны, хәтердәсез безнең мәңгегә. Һәрбер шигырь юлларыгыз җылы хисләр бирә күңелгә. Батырлыгың, кыюлыгың, шигырьләрең синең гомерлек. Муса дигән бөек исең, безнең өчен бит ул мәңгелек.